Сәлем дуслар, Татмустовада татар эстрадасының иң кайнар яңалыкларын туплаган шоу-біз тапшыруы. Бу юлы аны мин ирке алып барам. Ниһаять, урамда яз. Тик әлегә язның исеме генә бар. Һава торышы бер дә яздагы кебек түгел. Шунысы да сөендерә, тиздән бәйрәм. 8 март халыкара хатын-кызлар көне. 23 февральдән соң күп егетләр тагын носки бүләк иттеләр дип зарланырга ярата. Белмим, нәрсәсе ошамыйдыр носкиның. Без хатын-кызларга носки бирсеннәр иде әле. Алайса бүләк ителгән чәчәкләр 3 көндә сулада бетә. Ярар, азакка сузмый башлыйк. Бүгенге чыгарылышта Гүзәл Уразованың нинди яңа мөгез чыгаруы, Илназ Гариповка подгузниклар нигә кирәк булуы һәм диджей Радик белән Айрат Сафинның кибеттә репетиция уздыруы турында сөйләрмен. Әле моңа өстәп Дамир Зиннатуллиннан репортаж да карарбыз. Димәк, башладык. Бу атнада иң күп телгә алынган исемнәрнең берсе Алинә Захитова булгандыр. 2018 елы кышкы Олимпия уеннарында татар кызы фигуралы шоу буенча катнашты. Ул Россиягә беренче алтын медальны китерде. Күптән түгел Олимпия спортчылары Мәскәүгә кайтты. Алар арасында Алинә дә бар иде. Спортчыны каршы алырга аэропортка 50ләп татар кешесе килгән. Алар Алинәгә багышлап плакатлар, матур сүзләр әзерләгән. Кызганыч, Алинә үзе халык яныннан узмаган. Яшел коридор буйлап кына үткән. Милләттәшләрен ерактан кул былгап сәламләгән ул. Алинәнең әбисе исә бер матбугат чарасына ыныгы кайтуына тыкмачлы аш пешерүен сөйләгән. Ул бала ярышларда бер кашык та аш капмагандыр инде. Үзебезнең татар ашы бик кирәк бит ул организмга дип белдергән бәхетле Дәвәни. Татмустова телеканалы Алинәне әлеге зур җиңүе белән котлый. Без мондый милләттәшебез белән горурланабыз. Артист халкы һәр вакыт эзләнүдә, яңалыкка омтылуда. Шушы көннәрдә Татарстанның атказанган артисты Гүзәл Уразова да интернетта мөгез чыгарды. Җырчы үзенең Инстаграмына шигырьләр сөйләвен видеога төшереп кертә башлады. Хатын һәм ир талаша. Өйдә хайран тамаша. Икесе дә кызганнар, әдәп сырын узганнар. Нинди генә сүз чыкмый, ярый әле күз чыкмый. Талаш бер мәл сүрелә. Ир киеменә үрелә. Мин ди, китәм, хуш хатын. Тик белеп кал, яраттым. Күрешмәсәк яңадан, телгә алма яманлап. Хатын әйтә, хуш ирем, мин дә сине бик сөйдем. Син дә эштә чагыңда да сагынып бетә идем. Чынмы хатын? Чын картым. Яраттыңмы? Яраттым. Әле дәме? Әле дә. Мин дә сөйдем мәңгегә. Сүз китә гөлдер-гөлдер, күз итә мөлдер-мөлдер. Бүрек баштан ташлана, тормыш абат. Кемнәрдер Гүзәлнең шигырь укуына хисләнеп карап утырса, икенчеләр җырчының шигырь сүзен дөрес язмавына күбрәк игътибар итте. Гүзәлнең беренче укыган шигыре ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәтләр турында иде. Икенчесе 23 февральгә багышланган. Хәзер җырчыдан 8 март яки яз турында шигырь көтәбез инде. Озакка сузма, Гүзәл. Концерт сезоны кызганнан кыза бара. Җырчылар әле бер, әле икенче шәһәрдә үз концертларын тәкъдим итә. Алар арасында Илназ Гарипов та бар. Тиздән җырчы Казан тамашачысы каршысында имтихан тотачак. Шул сәбәпле Илназ концерт алдыннан тамашачыларына бер үтенеч белән мөрәҗәгать итте. Җырчы концертка чәчәкләр түгел, балалар өчен подгузник, ашау, ишү алып килүләрен сорый. Кадерлар, сезгә мөрәҗәгатым бар. Әгәр дә мәгәр 12 мартта безнең сольный концертта сез безгә чәчәк бәйләмнәре бүләк итәсегез килсә, сез аны памперслар белән бүләк итә алмассыз икән, чөнки дөрес аңлагыз зинһар, шундый кичкенә генә бер акция уздырырга уйладык. Балалар йортына безнең кирәк. Балалар ашаулары, памперслар, без аларга сезнең белән бергә ярдәм итәр идек. Без рәхмәт. Бу урында Илназга әфәрин диясе генә кала. Bir minutluk dünyada
Концерт графигы тыгыз булган артистлар исемлегенә DJ Радик белән Айрат Сафин да керә. Хәзерге вакытта егетләр Башкортстан якларын гөрләтеп йөри. Егетләрнең эшләре шул кадәр күп, хәтта алар репетицияны кибет уртасында эшли башлаганнар. Шушы көннәрдә интернетта егетләрнең һәм аларның төркеменең бер кибет уртасында җыр җырлап торганда төшерелгән видеосы пәйда булды. Видеодан аңлашылганча, җырчылар кибеттә уенчык музыкаль инструментлар күргән дә үзләрен тыеп кала алмаган. Sevmesin var, мәңгі бірге bulsunlar. İki yürek, iki yar, ikisi de aşıklar. Benden biri balda giyip kanatlanıp uçtular. İki yürek, iki yar, ikisi de aşıklar. Benden biri balda giyip kanatlanıp uçtular. İki yürek, iki yar, ikisi de aşıklar. Benden biri balda giyip kanatlanıp uçtular. İki yürek, iki yar, ikisi de aşıklar. Benden biri balda giyip kanatlanıp uçtular. 21 апрель көнне Казанның Пирамида концертлар залын Татар музыкаль телеканал ТМТВ премияларын тапшыру тантанасы гөрләтәчәк. Әлеге телевизион шоу быел 3нче тапкыр бөтен татар эстрадасын бер урынга җыя. ТМТВ тантанасы быел да провокацион стиленә тугры кала. 100дән артык номинант һәм 40тан артык лауреат җиңүчеләр исемлегендә хит-парад лидерлары, тамашачы мәхәббәтен яулаган иң популяр йолдызлар. Күңелле тантанага сезне дә чакырабыз. Ашыгыгыз. Билетлар инде сатуда. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Тапшырубызның иң күңелле мизгилләренең берсенә дә килеп җиттек. Сезнең игътибарга ТМТВ Production коллективы төшерелгән клипны тәкъдим итәбез. ТМТВ Production клиплары мавыктыргыч сюжет, моңарчы күренмәгән локация, шәп графика ул. Әгәр теләсәң, профессионаллар командасы сине дә клиплы итә ала. Моның өчен бары тик безнең белән элемтәгенә керергә кирәк. Ә бүгенге клип Гөлнара Гаптурхаевадан. Яшь башкаручы Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетын тәмамлаган. Хәзерге көндә балалар белән эшли. Үзен бик хисле кеше дип атый. Гөлнараның җырының исеме мәхәббәтле гомерләрдә. Карыйбыз.
күңелләрдә яшәү дәрте уйнап торсын моң тулы күңелләрдә мәхәббәтле гомерләрдә сөеклең белән бергә дус туган якыннарыңны яратып һәм хөрмәт итеп ясын яшәргә мәхәббәтле гомерләрдә сөеклең белән бергә дус туган якыннарыңны яратып һәм хөрмәт итеп ясын яшәргә ясын яшәргә Тапшыруыбызның чираттагы өлешенә күчәбез. Хәзер мин сүзне коллегам Дамир Зиннатуллинга тапшырам. Бу юлы Дамир эстрадага тәүге адымнарын ясаучы Гүзәл Әхмәдиева белән чаңгы шуып кайткан кызыклы репортажны бергәләп карыйбыз. Сәлам дуслар, без бүген рәхәтләнеп чаңгыда шоурга килдек һәм үзебез белән алдык Татар эстрадасына тәүге адымнарын ясаучы яшь җырчы Гүзәл Әхмәдиеваны. Гүзәл, сәлам. Исәнмен, Дамир. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Ничек хәлләр, ничек әзерлекләр? Әзерлекләр 150%-ка, хәлләребез әкертен генә, Аллаһка шөкер. Әлеге спорт төре белән гомумән син танышмы? Басканың бармы чаңгыга күптәннән микән силәле? О, хәзер искә төшерәм. Шул бер 8-9 яшымда каникулга әбиләргә авылга кайта идек. Шунда авыл балалары белән чаңгы шуа идек. Гомумән нинди кышкы спорт төрләрен яратасың? Хоккей, чаңгы, тимер аяк. Әйе, тимер аякта. Тимер аякны яратам. Хәйратна йөрисең, дәме? Хәйратна түгел инде, вакыт булгач йөрим. Гүзәл Әхмәдиева кем ул? Без аның турында яңа информацияны алдагы минутларда белербез, аның белән танышырбыз һәм инде бездән аерылмагыз. Ничегрәк, ошадымы? Бик шады. Дамир, бик зур рәхмәт. Артка китәм. Алла бирсә, менә дусларымны да чакырып, бергә шуырга. Шундый уй килде әле. Без синең белән текәтолардан да төшеп карадык, анда зракны шүрләтә. Ватрушкаларда соңгы тапкыр йөргәндә бераз бәрелгән, шуңа күрә зракны курку хисе бар. Ләкин син төшкәч мин әйтәм, төшәргә кирәк. Булдырдың. Курку хиссендә әзер бай. Ну, башта куркыта инде ул, теге иң беренче. Горкысы куркытты, икенчесе, өченчесе уже нык аякта басып торып, уверенно. Әлеге урынны безнең тамашачыларга да тәкъдим итәргә була. Безгә шәхсән ошады. Бик шады. Чаңгыда шуыгыз, спорт белән шөгыльләнегез. Бергә булыйк, бергә торыйк. Әкрен генә инде без синең белән чаңгыда шуып алдык. Хәзер инде аралашсак та була. Гомумән сорыйсым килә беренче сорау, ул да булса инде музыкага мәхәббәт каян килгән икән, кемнән күчкән, кичкенәдән шөгыльләнәсез микән? Мин бик музыкаль гаиләдә туып үстем. Безнең нәселебездә гармончылар да бар, җырчылар, биючеләр һәм шигырь язучылар да бар. Шуңа күрә без бик иҗади гаилә. Менә шуннан күчкәндер дип уйлыйм. Һәм менә Зүрәни балачактан Зүрәни миңа итуган тел өйрәтеп үстерде. Һәм менә 2 яшемнән мин итуган тел җырын җырлап үстем. Тыңлыйсың киләме? Записта бар. Әзерләдеңме әллә махсус? Әйдә алайса тыңлап карыйк әле. Ничә яшьлә? 1 яшь 9 ай.
Шәп. Ә менә бу аудиозаписьне тыңлаганда ниндирәк хисләр барлыкка килә? Нәрсә турында уйлыйсың икән? Ничектер менә әти, әнием, безнең үй, мәче, шундый җылы уйлар ниндидер күңелгә тула. Бала чакка кайтасың инде. Инде, әлбәттә. Гүзәл, менә татар эстрадасына әкрен генә кирип барасың. Нинди максатлар белән килдең? Яңа юнәлештә, яңа җырлар, яңа клиплар, үземне яңа рольдә сынап карарга уйлыйм. Инде планнар бар димәк, ярты елга ниндирәк планнар төзеп куйдың икән? Нәрсә эшләргә уйлыйсың? Яңа эстрада җырларын өйрәнергә, мин бит инде татар халык җырлары белән гомер буе җырладым. Хәзер әз генә замана белән бер аяктан барып, менә ничектер шундый уйлар, клиплар яздырып, яңа җырлар, эстрада җырларын өйрәнеп, шундый планнар бар. Инде хәзер әкрен генә эстрадага кирип барасың, ләкин синең төп эшең дә бардыр. Нәрсә белән шөгыльләнергә яратасың икән? Мин бит инде Казан дәүләт Жиганов исемендәге консерваторияны бетердем. Шуннан Казан училищесына, Аухадиев исемендәге училищега эшкә урнаштым. Минем балаларым бар, укыта торган балаларымны укытам һәм эшем бик тә ошый. Менә җырсыз, моңсыз тора алмыйм. Син балаларны укытасың. Бу бик җаваплы эш. Шулай ук иҗатка кирип киттең. Иҗат үзенә һәр вакытта да игътибарны күп таләп итә. Бер-берсен алар камачауламас микән? Юк, әлбәттә, чөнки мин балаларны җырларга өйрәтәм. Һәм аларга җырлап та күрсәтәм, аларны сыным да, аларга үз-үземә репетиция сыман була бу. Шуңа күрә берничек тә ул миңа камачауламый. Ләкин дә иҗат һәм укыту икесенең берсен сайларга кирәк булса, кайсысын сайлар идең икән? Иҗат һәм укыту. Мин икесен дә сайлар идем. Сиңа куйдылар да менә шундый шартлар, бер кая китеп булмый. Сиңа яисә гүзәл укытасың, балалар белән эшлисең, яисә син популяр булып иҗат белән шөгыльләнәсең. Башка юл юк. Иҗатка китер идем, ләкин шәкертләремне үз ягыма тартыр идем барыбер. Гүзәл, үзең дә күргәнең бардыр инде. Яңа артистлар барлыкка килә, берничә ел эшлиләр дә, берничә ел үзләрен күрсәтәләр дә, аннан соң югалырга мөмкиннәр. Менә синеңчә, ни өчен алар югалалар икән? Сәхнәдә югалып торуның сәбәбе төрле, минемчә, һәм әллә дә ләкин минем уемча, минем фикерем буенча, җырсыз, моңсыз тора алмаган җырчы ул барыбер сәхнәгә әйләнеп кайтачак. Менә үзеңә килгәндә, менә барыбер инде уйлыйсың. Зур планнар, грандиоз планнар төзедең микән? Яисә алдан бит инде төзеп куясың, менә 5 елга перспектива, 10 елга, син ничә елга перспектива төзеп куйдың? Кызык сорау. Куркытадыр бит әле менә. Әлбәттә куркыта, әлбәттә тамашачым, ничек ул мине каршы алыр, менә барыбер минем 5 ел мин җырламадым. Башта укыдым, аннары соң инде безнең тормышымнан әти китеп барды. Ул югалтуны мин бик авыр кичердем. Һәм менә шуннан соң инде әкертен генә хәзер тагы аякка басырга дип уйлыйм. Ничек тә булса, бөтен хәлемне, бөтен көчемне биреп, әтинең хыялларын акларга тырышамын. Димәк инде әле монда синең иҗатка кирип китүеңнең төп сәбәбе шул синең эштәге теләк һәм дә инде синең әтиеңнең зур теләге булган ахырсаймы? Моның турында бер-ике сүз әйтеп китсәң иде. Бала чактан инде мине әти 2 яшьтән шул туып үскән Иглай авылына төшә идек без 7 километр Нырлаттан. Җилкәсенә утырта иде дә, әйдә кызым җырла дип шул Салаватның үтә айлар, үтә җәйләр, суларында йөз алмыйм. Кей, Иглайда карлар ява, барам инде түзә алмыйм. Шул җырны өйрәтә. Ул вакытта Салават абыйның бик популяр вакыт иде. Нырлатта да бугай концерт куйганы бар. Әти бала чактан шул татар халык җырларын өйрәтеп, әти бит инде минем баянда уйный. Алар 4 бала, апам Разия Вазиева Разия Касымовна ул врач булып эшли, ләкин шуңа карамастан да ул безнең баянда да уйный, җырлый да.
Һәм әтинең хыялы кызым үскәч артист булырсың дигән менә сүзе һаман да колакта. Без икеләнмәдек тә. Мине музыкаль мәктәпкә бирделәр җыр буенча. Башта баянга кердем инде, Талгат Сфергалиевич, аннары беренче укытучым Ахмедянова Роза Ириковна минем икенче әнием булды. Кулымнан тотып бөтен конкурсларга, созвездияларга, сандугач керде күңелгә, Крымга да барып кайттык 2 тапкыр Гөлзада Софиуллина белән. Анда зур Сөембикә варислары беләнме? Сөембикә варислары белән анда да зур урыннарга лаек булдым, лауреат исемнәрен алдым. Шуңа күрә менә әтинең хыялларын ташлап таптыйсы килми ничекте. Шуңа күрә мин үзем дә җырсыз яши алмыйм. Шул иде ашарга пешергәндә дә гел җырлыйм, җыштырганда да гел җырлыйм. Шуңа күрә минем күңелем җыр белән яши. Менә син эшлисең, син тырышасың, әтиңнең хыялын чынга ашырам дисең бит инде. Сизәсеңме соң менә ничек булса да ярдәмен, нинди булса да мораль яктан дип әйтикме соң? Әлбәттә, минем әти белән ниндидер элемтә бармысың дип әйтсәм, дөрес булырмы? Менә татар җырында да әмма гел сәхнәгә чыккач, менә артымда бисмиллямны әйтәм дә, һәм менә ничектер сизеп торам әтиемнең басып торган. Гел удача сиңа кызым әйтә иде дә, менә шык сүзләрен ишемнән кабатлыйм да һәм сәхнәгә җыелып, менә дер китереп чыгам. Әтиңнең менә шундый үзенчәлекле элемтәсе синең белән бар димәк. Әниең ничегрәк карый синең иҗатыңа? Әни безнең гаиләдә гел әти баш булды инде. Әни безнең гел сабыр гына, ничек була, ничек әти әйтә, шулай була дип. Әни шуңа каршы килмәде. Ул әлбәттә мине музыкаль мәктәпкә башта җиртте балачактан. Нәр училищеда инде укыдым мин. Әни каршы килмәде. Әни бик шат мин җырлавыма. Әни дә гел әнинең ярдәме. Хәзерге вакытта да ул бик кирәк һәм миңа бик рәхмәтлемен әниемә. Ул миңа гел ярдәм итеп тора. Мәсәлән, синең егетең барды, әкрен генә син яшерәсең, әйме, миңа әйтмисең, белмим, бар микән, юк микән, аннарсын белербез. Егетең барды. Син әлеге егетне, сөйгән ярыңны, иҗатыңны яратучылар белмәсен өчен яшәргә мөмкинсеңме? Чөнки синең иҗатыңны яратучылар әзрәк кенә сиңа сүрелергә мөмкин. Беләсеңме, менә әгәр дә ки аның знаменитый буласы килсә, әйтер идем бар дип. Әгәр дә ки килмәсә, әйтер идем юк дип. Анардан әгәр дә ки тели икән, әлбәттә күрсәтәм. Син аңлыйсыңмы, синең иҗатың үсә барган саен, синең арттан йөрүче, синең мәхәббәтеңне алырга теләүче егетләр күбәячәк. Егетеңә ай-хай җиңел булмас минемчә. Анысын аңлыйм. Мин бернинди сәбәп бирмәячәкмен. Гүзәл, кыскасы синең егетең бар, мин монысын аңладым. Ник син аны бездән яшерәсең икән? Ничек аңладың? Син әкрен генә теге сораулардан китәсең. Ни өчендер менә теге турысын җавап бирмәсең. Шуннан да мишәр кыз инде үзең. Менә мишәр кызы шуңа күрә. Сер булып калсын әле. Әйтмим. Менә син әйтеп узган идең, әкрен генә аралашканда мин бит инде тегендәй, әзрәк кенә мишәр сөйләшәм, әзрәк кенә теге булай булыр икән дип, бик дулкынланганыңны беләм. Хәзер дулкынланып беттем инде. Бетте. Аллаһ шөкер. Әтием булышадыр. Алайса, синеп җибәрәм менә, иҗаттан нинди икәнеңне аңладык, тормышта менә син нинди? Ялан түгелдер бит инде, әйме? Әлбәттә, ялан түгел. Мин үземне бәхетле кеше дип уйлыйм. Чөнки мин әти-әни мәхәббәтен күреп, назын күреп үскән бала. Беренче бала, кыз, 2 яшьтән җырлый, шигырь сөйли, ул бит инде барыбер шатлык әти-әнигә. Үзем тормыштамы мин белмим, ничек үземне ничек әйтергә дә белмим. Аны инде кешедән сорарга кирәктер. Мин синең өчен укытучы әйме? Менә мин укытучы апа буларак нинди синең өчен? Мин синең группада укымасам да, ләкин укучыларың белән аралашканда, сезнең мөнәсәбәтләр менә шундый җылы икәнен аңлыйм. Уку турында сөйләгәч стресым килә. Татар эстрадасында, гомумән эстрадада, шоу бизнеста җырлаганда
белем кирәкме? Минемчә кирәк дип уйлыйм, чөнки җырларга ул бик җиңел түгел. Аның үз мөнәсәбәтләре бар. Ул теге дыхание куйдыру, голосоведение, четкость звука, дикция, ул барысында әлбәттә безнең музыкаль училищеда без укытабыз. Анда бик профессионаллар укыта. Шуңа күрә, минемчә сәхнә ул бит инде теге, ул бит сәхнә. Аңа бит инде мондый безнең тамашачылар сәхнәгә чыккач, о, җырчы дип карыйлар бит инде, бездән үрнәк алалар, ничек киенгән, барысын да карыйлар, нинди җыр җырлаган дип карыйлар. Сәхнә ул менә теге андый-мондый гына кабинет, музыка кабинеты түгел дип уйлыйм. Минемчә, минем фикерем буенча. Шуңа күрә укырга кирәк дип уйлыйм. Менә ничек аңлатырга була шундый җыраклар? Мәсәлән, бер концертта җырлыйлар бик белемле, сулыш куелган, матур итеп тавышларны чыгара. Һәм аннан соң яисә аның алдыннан җырлый белеме булмаган. Үзенчә өйрәнгән, ул матур итеп җырлый, ләкин аны халык тамашачы гомумән яхшырак кабул итә. Андый ситуацияларны синдә күргәнең бардыр. Ни сәбәпле була икән ул? Һәр кешенең үз фикере булырга тиеш. Һәм үз фикере бар. Һәр җырчының үз тамашачы бар. Менә шулай җавап бирәм сиңа. Һәр җырчының ул бит үз таланты була. Аның мәсәлән теге, грубо выражаясь, кайфәте булмаса, теге, аның тавышы моңлы булырга тиеш. Һәм тавышы моңлы булмаса, ниндидер менә изюминка булырга мөмкин. Һәм шушы изюминка менә кешене тартып тора. Ә синдә нәрсәсе бар? Икесе дә бармы? Менә син менә ничек уйлыйсың? Яшермичә горурланып нәрсә дип әйтә аласың? Белмим. Тавыш та бар, изюминка да бар дип әйтсәң, Үземне алай әйтергә. Үз турымда әйтмәсәм ярый, аны тамашачылар әйтсеннәр. синең иҗатың белән таныштым, җырларыңны тыңладым, карап чыктым гомумән. Үзенчәлекле, әле яңа җырларны ишетмәдем, алары ниндирәк булыр, ләкин менә тамашачы ничек кабул итер дип уйлыйсың? Минемчә, мин аларга ышанып калам. Минемчә кабул итерләр. Алла берсе. Хәзерге көнгә 2-3 җырчы барлыкка килгән көндә конкуренция зур. Конкуренция белән ничек көрәшергә уйлыйсың? Куркасыңмы, аның турында уйлыйсыңмы? Юк, куркмыйм. Мин үзем конкурент. Шуңа күрә куркып тормыйм, ничек көрәшергә дип, аны инде әйтәмич, тамашачы үзе сайлыйдыр, үз җырчысын үзе сайлый, шуңа күрә аны урысча әйткәндә от нас не зависит. Гомумән инде теге матуррак күлмәк таласы килә бит инде, әз генә җырчыдан отличаться итәргә. Аерылып торыр өчен менә ниндидер хитрости должно быть. Яңа күлмәкләр, матур клиплар үзеңдә әйтеп уздың. Син безнең укытучы булып эшлисең, балалар белән эшлисең. Ул балалар белән эшләү күп акча китергән барыбыз да аңлыйбыз. Ләкин яңа матур күлмәкләр булсын өчен акча шактый кирәк. Моның белән ничегрәк икән ситуация? Туганнарым булыша, Алла шөкер, энем бар, туган энем Илнур исемле, әнием бар, әбием бар. Һәм бөтен туганнар без әйтәмич, ничектер менә дуслашып яшибез. Һәм минем иҗатымны яраткан, гашык булган кешеләр дә бар. Алла шөкер, аларга бик рәхмәтлемен мин. Мин синең яшеңне сорап тормыйм, ләкин инде бары тик бер сорауына бирәсем килә. Ни өчен хәзерге мизгелдә син инде уйлап, төпләп иҗатка, шоу бизнеска кирип китергә булдың? Кая югалып бирдең ул вакытта? Элекке вакытта? Татар халык җырлары белән мин инде сәхнәдә күптән, һәм инде теге предысториясын сөйләп китсәм, 2011 елда мин сольный концертлар куеп җырдым. Арчада, Сабада, Кукмарада һәм менә безнең Тукай исемендәге филармониядә да концерт куйдым 9 февральдә, мин дә водолей. Һәм анарсын инде ничектер уку башланды. Укуга әзгенә теге укуга да бирелдем. Һәм укуымны бетергәч, менә әйтәмич, бик кызганычлы нәрсә булды. Әтиебез китеп барды безнең. Бик авыр кичердем.
Һәм менә инде хәзер тагы бер кат яңадан аякка басырга дип уйлыйм. Һәм менә бөтен көчемне шуңа бирәм. Сиңа кем килеп әйтте? Гүзәл, әйдә җырла, киттек иҗатка кереп китәргә кирәк сиңа, тик утырма дип. Каян сигнал алдың син? Дөресен әйтим, мин аны уйламаган идем дә инде. Ләкин менә Зүрәнимә генә бер көнне төшемне сөйләдем. Иртә белән торып, төшем искә төште. Әтием белән бала чактан әти инде мине теге балыкка гел үзе белән ала иде. Мин балыкчы кыз, балык тотарга яратам. Һәм төштә әти Максулана бүтән нәрсәдер балык тоташында удочкаларын куйган. Мин ерактан гына килеп, мәтәм әти нишләп Максулана утырасың дим инде. Эй, кызым, җырламыйсың бит син ди. Мәтәм ничек инде теге әти нәзгенә успокаивать итә, мәтәм әти җырлыйм, үзем беләм җырламыйм, ди җырлый алмыйм мин. Мәтәм әти җырлыйм инде, тырышам инде, әти әйтә җырла инде кызым, җырла. И шулай мен уянып киттем. И менә ул минем өчен сигнал, белмим инде ничек Аллаһ Тәгаләдән менә ничектер менә шулай булды ул иртән. Торып мин аңладым. Теге урында басып торырга кирәк түгел. Яңадан аякка басып, шул направление җир буенча барырга кирәк. Һәм инде узган елны 2017 елда Татар җыры фестивалендә син лауреат булдың. Яңа исем номинациясендә җиңеп чыктың. Ул көнне искә төшереп кит әле. Ул көнне мин бик дулкынландым, чөнки беренчедән андый зур масштаб концертта фестивальдә катнашуым беренче тапкыр булды. Икенчедән сүзләрен китәм димә дигән җырның сүзләрен Резида Кадырова әтиемнең туган сеңеле язды. Менә туганнарым алдында да, тамашачым алдында да бик зур теге экзамен кебек булды минем өчен. Шуңа күрә мин барысында искә төшерә алмыйм. Ул көн сумасшедший көн булды минем өчен. Кая саклыйсың алтын барсын? Бу гадәти сорау, ләкин беләсе килә. Кая куйдың икән? Нырлатка алып кайттым. Әтиемнең фотосы янында. Мин шулай дип уйладым инде, мин җавапны белгән кебек булды. Татар җыры фестиваленнән соң минем уйлавымча сиңа тәнкыйть булгандыр, әйме? Ниндирәк тәнкыйтьләр ишетергә туры килде? Нәрсә дип сорадылар, нәрсә дип яздылар? Менә Гүзәл, син шундый дип битемә беркем дә туры әйтүче булмады. Анысын белмим, тәнкыйтьләр булгандыр. Чөнки булырга тиеш дип уйлыйм. Һәр кешенең, һәр җырчының андый мизгилләре була. Ләкин туганнарымның ягыннан, дуслар яктан тик җылы сүзләр ишеттем һәм ул минем өчен мөһим. Мәсәлән, сәхнә артында барасың ди, син яратмаган бер кеше бар ди. Сиңа ул ничектер негатив сүз әйтте ди, әрләшергә кирәк бит инде. Син әрләшмичә каласыңмы яисә барыбер теге әрләшеп китергә мөмкинсеңме? Нишләп әрләшергә кирәк? Мин әрләшмичә генә калам. Бер сүз әйтмичә, но теге блокнотыма, иң черный блокнотыма иң беренче исемен язып куям. Син начар әйберләрне истә калдырасың, әйме теге? Юк инде, шаярам гына. Әлбәттә мин кызуканлы кеше. Әни гелә әйтә, син вич атаң, әтиең. Мин кабынып китәм дә, һәм шырпы кебек тиз генә сүнәм. Сүнгәч инде аннарысын гафу итәргә мөмкин. Һәм менә үкенәм, ник инде шулай әйттем, ник инде шулай менә кешенең җанына тидем, җирәнә тигәнмендер дип, шулай, шундый кеше мин. Татар эстрадасы, гомумән эстрада, шоу-бизнесны алсак, гайбәткә, нахак сүзләргә бик бай дип әйтим микән соң инде бар инде алар. Артистның тормышы шуның белән ничектер бәйле.
Син күңел белән моңа әзерме? Синең турында булмаган сүзләрне сөйләргә мөмкиннәр. Сиңа артыңнан гына начар әйберләр әйтергә мөмкиннәр, ләкин күзгә карап елмаерга. Әлбәттә әзер. Чөнки мин сольный концертлар куйган кеше, мин аның белән очрашкан. Менә, шул ситуациялар белән тормышымда булды андый ситуациялар. Шуңа күрә мин сөйлиләр инде ул үзенчә берәр теге желтая пресса дигәндәй миңа нәрсә була, реклама була. Чөнки мине якын белгән кешеләр, алар мин нинди кеше икәнен беләләр. Син әйтеп узган, мин скандаль кеше түгел дип. Ләкин менә гайбәт чыгардылар ди синең турында. Ничек инде скандаль булмыйча булмый бит инде. Миңа әни бала чактан гел менә әти дә шулай өйрәтә иде. Бершема аны. Теге сүз таба алмыйм. Мудрость должна быть у женщины. Мудрой надо быть. Һәр өргән эткә теге этләшә иреп булмый. Шуңа күрә ниндидер моментларын дәшмичә дә калырга мөмкинмен. Шул кеше турында минем үз фикерем кала. Дуслашыргамы, юкмы, ансын инде мин үзем беләм аннар. Мин нәрсәгә сорыйм, мин сине теге батырудан да түгел, мин синең белән аралашканда гомумән беләсем килә, әзрәк кенә сине ачасым килә. Эстрадага кергәндә гомумән авыр була минемчә. Синең турында әле сине белмиләр, ләкин сине нәрсәгә килгән, нәрсәгә җырлый, нәрсә эшләп йөри монда дип андый сүзләр дә булачак. Әле авыррак булса әйтергә мөмкиннәр, синең турында булмаган сүзләрне сөйләргә. Гомумән бу җиңел генә узатырган әйберләр түгел. Кайсы бер кешеләр нәкъ менә бу урында сынырга мөмкин. Әйтеп карасыннар. Алдагысын күрербез. Алайса сорыйсым килә. Синең нинди булса хоббиларың бармы? Яисә җыр синең хобби, җыр синең эш, җыр синең тормышмы? Җыр минем хобби, җыр минем эш, җыр минем тормыш, ул барысы да. Һәм шуңа карамастан да мин рәсем ясарга яратам. Әйе. Биргә яратам. Һәм хоббиларымның, спорт белән шөгыльләнәм инде, әлбәттә. Глинадан менә теге фигуркалар ясарга яратам мин. Беләсезме, теге талантлы человек, талантлы во всем диләр. Менә, наверное, бөтен талант кеше ул рәсемдә ясый белә, ашарга да пешерә белә, минемчә шулайдыр ул. Әлеге талантлар каян килгән икән? Җырлыйсың да, рәсемдә ясыйсың, портретларда ясыйсыңдыр әле. Белмим инде ансын, пейзажлар. Бу мөмкинлекләр каян килгән талант? Ул белмим, йөрәктән, күңелдән чыга каядыр. Ул әлбәттә безнең теге нәселдәндер. Вакыт каян? Ул кайф булган чакта, илһам килгән чакта була. Һәм һәр көнне рәсем ясап утырмыйм инде мин. Әзгенә ясадым икән, ташладым. 1-2 айдан соң тагы башлыйм. Син җырлыйсың, рәсемнәр ясыйсың, үзең өчен яшисең хәзерге мизгелдә. Тырышасың, әйме? Мин нәрсәгә сорыйм? Әкрен генә инде гаиләле булгач, буларның кайсы беләрендә алырга туры киләчәк. Ничегрәк булыр икән? Син әзерме менә? Син күбрәк гаилә кешесеме, яисә иҗат кешесеме икән? Ай, сорауларың. Мин икесендә туры алып барырга әзер. Беләм, авыр булачак. Шул авырлыгы гастрольдә гына дип уйлыймдыр инде. Тегел өйдә утырып, аш пешереп, менә анысы булмастыр дип уйлыйм. Гастрольгә чыккач, әлбәттә инде өйдә булмыйм мин. Өйдә булганда гел тәмнишкалар пешерәм мин. Татар халык ашларын, тыкмач кисәм мин. Нәзик кенә тыкмач кисәм дә Зирәне, Аллам, каян соң шулай тыкмач, кем соң өйрәтте кисергә дип, менә белмим, кем өйрәткән. Үземчә ничектер яратам шулай. Булачак тормыш итәсең әйтсә, менә тыкмачны бик нәзик кисәсең, ичмашларын шундый тәмле гастрольгә йөрмә, ибәгенә утыр әле дисә. Мин әйттем, минем сөйгән ярым, мине генә яратып, мине генә аңлап, мине аңларга тиеш, минем хәлемә керергә тиеш, минем җырларымны яратырга тиеш. Нәкъ менә бергә ниндидер друг друга дополнять должны мы. Һәм җырларга, клипларга әзрәк кенә ярдәм итәргә тиеш. Әлбәттә. Минем сиңа шундый сорау туды. 5 миллион, яра 5 миллиард акча бирсәләр,
Нәрсә кая туздырыр идең син аны? Минме? Әтиемнең тугып үскән Иглай авылында әти исеменә мәчет төзер идем. Синең шундый изге ниятең бар. Ярар, 5 миллионны бирмәсәләр, син әлеге ниятне уйлаган эшне эшләячәксеңме бу киләчәктә? Тырышачакмын. Ул хәзерге иртәгә салам дип түгел бит инде ул. Әле Алла теләсә яшьсезләрем алда. Кем белә, әлбәттә минем анда уйлар бар киләчәккә. Гүзәл, син инде яңа кеше, мин син белән танышырга тиеш. Синең нинди фобияларың бар? Нәрсәдән куркасың? Ниндирәк фобиялар бар? Нәрсәдән куркам? Үрмәк көчтән куркам. Монысыннан бөтен кызлар курка минемчә. Һәм күбәлектән. Күбәлектән ничек алай ул? Менә хәзер бер тарих сөйлим сиңа. 2 ел элек туган көнем 9 февральдә. Кызлар инде җыелганнар, теге җыелалар инде туган көнемә чакырдым. Мәтәм бер атнадан туган көн кызлар җыелабыз. Ладно, минем иң якын дустым Настя исемле Гүзәл, без сиңа бер подарок әзерләдек диләр инде. Сюрприз. Мәтәм мин бик теге сюрпризларны яратып бетермим. Давай мәтәм сөйләле, нәрсә, может это... Юк, ул необычный ди. Мин сиңа сөйләмим, ул необычный, шундый менә легкий ди. Легкий дигәч минем фантазиям. Так, легкий нәрсә мәтәм? Торт легкий булмый бит инде. Мәтәм или шелкмы, теге материал күлмәк тегергә. Или легкий и уйма килеп төште бабочка. Бабочка мәтәм күбәләк. Ул инде теге урыс Настя мәтәм. Настя, я надеюсь, не бабочки мәтәм. Антка, что мәтәм, я до смерти бабочек боюсь. Үлеп мәтәм куркам. Ты ул үзе матур, жирактан матур. Менә килеп кунсам, менә шу аяклары белән талпынсам, менә шушы, үлә. Бүләк иттеме соң? Бүләк алар заказать иткәннәр миңа Мәскәүдән. Мы тебе бабочек хотели, заказали. Менә шундый теге зур корабль. Мәтәм зинһар, мәтәм акча туздырмагыз, мәтәм откажитесь от заказа. И вот пришлось им отказаться. Ладно, еще ты сказала, да, они не дешевые же, не дешевое удовольствие. Шуңа күрә менә мин күбәлектән куркам, алар шак каттылар. Настя, мин синнән күпме 25 ел беләм, Гүзәл ди. Ну, менә шулай күбәлек курканыңны беренче тапкыр ишетәм ди. Нәрсә бүләк иттеләр? Бүләк иттеләр алар миңа планшет җыелышып. Тормышыңда иң кыйммәтле бүләк нәрсә иде икән? Ну, күңелгә якын. Акча, син тагын әйтерсең, акча турында сорыйсың дип. Юк. Иң менә хәзерге дә вакытта ул минем әтиемнең 18 яшемә бүләк иткән чылбыр, алтын чылбыр һәм анда ай. Мөселман безнең бисмилла дигән ай. Менә шу иң Бүген дә киеп килдеңме? Юк, бүген кимәдем. Бүген башкасын кидем. Кайсы очраклар? Монсы да бик матур. Монсы алтын түгел, бит. Монсы алтын түгел. Кайсы вакытларда киясең? Туган көнемә кием, әлбәттә. Һәм мин аны бик теге күп киясе килми, ул бит әтинең истәлеге миңа калды. Әтинең истәлеге булгач, мин аны менә саклыйм да и теге моңсу көннәр булгач искә төшеп елап та алам шунда. Гүзәл, менә син яңа кеше, синең белән хәзер инде аралаштык, синең турында күп информация белдем. Әкрен генә хәзер инде безнең тамашачыларга мөрәҗәгать итсәң була, үзеңнең теләкләреңне җиткер әле. Хөрмәтле яраткан тамашачыларым, сезгә чын күңелдән, чын йөрәгемнән иң мөһиме исәнлек, саулык телим. Чөнки исәнлек булса, барысы да була, барысын да булдыра алабыз. Икенчедән, сезгә гаилә бәхете телим. Эшегездә уңышлар телим. Һәм минем иҗатны яраткан өчен мин сезгә бик зур рәхмәтлемен. Киләчәктә мин сезне яңа җырларым белән шатландырачакмын, Алла бирсә. Һәм концертларым булса, мин сезне концертларыма көтеп каламын. Мин сезне бик яратамын. Концертларым булса түгел, Алла бирсә концертларымда мин сезне көтәм дип әйтсәң, тагын да яхшырак була. Бүген бездә кунакта инде популярлыкка ирешергә теләгән җырчы, яшь җырчы Гүзәл Әхмәдиева иде. Аралаштык, сөйләштек һәм инде сау булашабыз. Сау булыгыз. Пока-пока.
Менә шулай бик тиз тапшырыбызның азагына да килеп җиттек. Барыгызга да күтәренке кәеф һәм нәтиҗәле эш атнасы теләп мин Иркә. Әлегә саубуллашам. Татмус ТВ телеканалының интернеттагы рәсми битләренә язылыгыз. Яңалыкларны күзәтеп барыгыз. Бергә булыйк. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.